пообещали, они тоже были в шоке. А что Да, пообещали. А теперь, когда волна стихла, люди остались на этих местах. Вот и это самое. Теперь же никто ничего и не обещал, как будто бы. Hukumat sizga yordam etamiz deb aytgan edi, etdimi? Хөкүмәт безгә данный вакытта бернинди дә ярдәм күрсәткәне юк. Кредитлар турында да әйткән кешеләр күп булды. Кредитларга бернинди кредитлар да биргән кешеләр юк. Бер кешегә дә биргәннәре юк. Siz ziyon ko'rishi olarak siz dokumentlashtirildimi sizning? Менә без хотим, чтобы без җанган кеше буларак үзебезне шушы җанган исәпкә кертәсебез килә. Бөтен менә монда торган кешеләр без шуның өчен килдек. Безне погорельцы статусына кереп, без хөкүмәттән, инвесторлардан безнең ярдәм сорыйсыбыз килә. Булыр микән бу ярдәм? Ышанасыз? Белмим, мин хөкүмәтебезгә бик ышанып калам. Булырмы, но әлегә кадәр бернинди шатта бу адым ясаганнар юк. Инвесторларның да, хөкүмәтнең дә безгә бер генә каршыда бер адым да алга булышы өчен бер сүз, бер нәрсә әйткәннәр юк. Менә сез Россия президенты Путинга хат яздыгыз. Файдасы булыр микән? Белмим, но мин ышанып калам. Безне Путин бу бәләдән, наверное, коткарыр дип. Без үз акчабыз белән бер кешегә без ялынмыйча, гордосыбызны әйтмичә акча белән әбер аладыр дип. Турцияга барсак та, Мәскәүгә барсак та, безгә бөтен юллар ябык. Анда акча кирәк. Акчасы без кая барабыз? Бөтен акчабызны без шушы турыда калдырдык. Siz mesela күпме акча югалтыгыз? Бик күп. 4 якын миллион. Аннан әле минем положением у кадәрле начар түгел. Аллага шөкер, торга урыным бар. Хәт ничек булса да, көнне күрерлек әзрәк кенә урын алган адмиралдан әзрәк кенә алган урыным бар, шунда сатабыз. Ә бит миннән дә начар кешедә торган кешеләр бар. Унар миллионнарын, шушы 10 миллионнар белән кешенең сәламәтлеге күбесе китте. Эшләре юк. Иписез телмергән кешеләр дә бик күп. Менә хәзер сезгә Татарстан президенты да ярдәм итмәсә, Владимир Путин да ярдәм итмәсә, нәрсә эшләргә уйлыйсыз? Мин күп кешеләр әйтә, асылларга кала. Хәт подсказки бирүче кеше дә юк. Адвокатларга обращать итәргә кирәк без аңар, табырга, үзебезнең яңанчылык статусын алырга кирәк. Аннан соң инде эш баш күрер, кая барасын, нәрсәләшергә икәнен мин ышанам, все-таки безне, үзебезнең хөкүмәтебез безне ташламас дип беләм. Ә безнең башка кемгә ышаныр җиребез бар? Бер кешегә юк. Извините меня, 6-месячного ребенка потерять. Сразу пусть мне уже все документы у меня есть. Да, я была беременна. 4,5 миллиона. Ребенка мы похоронили. Каждый день мне банк бомбят. И 2 миллиона еще дала. То есть на фоне стресса? В октябре месяце мы с мужем продали квартиру, вложили деньги в бизнес, в эту туру, остались без квартиры, без ребенка и не могу иметь детей. Вот так.